Көзілі күн күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Туйлы яшьлекләрдә кырдык икәү, дөнья сөю ялкынында яктык икәү, ушак, сүнмәс безнең ушак, сүрелмәс җылысы, вакыт-вакыт аңа ялкын истәп торсак. Дөнья көтәбез, гомер үтәбез, җитми анысы, җитми монысы, гаиләм җылысы, бәхетемнең иң зурысы. Аңлаугызча, бүген күзгә күз карашып тапшыруы гүзәл гаиләләребезнең берсе хакында барачак. Якынрак килегез, туган тел дулкыннарына киләнгәнсез. Без Нефтекама шәһәрендә Фәхретдиновларның матур гаиләсендә кунактабыз. Күз салып үтсә, безнең тамаша кылучыларыбыз күргәннәрдер, хайран, матурлык, зур Фәхретдиновларның гаиләсе янәшендә балалар һәм төп нигездә әти белән әни. Сез инде Вазих Вәли улы, Әлфәт кызы Әлфия ханым безгә инде шу кадәрле матур иттереп җиткересездер. Асылда бу гаиләнең башлангычы хакында фикер йөртеп, ничек төзелгән бу гаилә? Кайсы вакытта сез бер-берегезне табышкансыз да шундый матурлыкта тукталып балалар үстерергә карар кылгансыз? Киттек инде алайса. Без тормыш иптәшем Вазих белән 1976 елны Краснокама районының Соклау авылының клубында беренче кабат очрашкан идек. Беренче кабат күзгә күз карап, бер-беребезне күпме кешеләр арасыннан танып алганбыз инде. Минем әти-әнием авылныкка, үзебез дә без авылда үстек. Шунда килеп кергәнем, яңа алынган клубка күзем төште, чибәр кызга. Ул да миңа карады, мин дә аны карадым да, шуннан соң менә безнең икебезнең мәхәббәтебез шуннан башланып китте. Беренче күрешүдән. Аннан соң без 3 ел хат алышып, мин Уфада укымын, ул элек Куйбышевта эшли иде. Шуннан соң 3 ел хат алышып, телефоннан сөйләшеп булгач, мин үземнең укуымны тәмамлагачтан 79 елны без өйләндек. Менә быел безнең өйләнешкәнебезгә 40 ел булыбызда. Июнь айында. Июнь айында 40 ел, 40 көн кебек кенә узгандыр. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә менә улыбыз Вазил, Айгөл киленебез белән, кызыбыз Гүзәл Марат кияүбез белән, оныкларыбыз белән, Барлыгы ничә булып чыгасыз? Бүтенебез бергә 12 6 оныгыбыз бар. Улыбыз Вазил белән Айгөлебезнең Искәндәр, Азалия, Әминә, Кәрим балалары. Кызыбыз Гүзәл белән Марат кияүбезнеке Сөләйман, Галиәскәр, 2 уллары бар. Менә шулай итеп безнең 4 оныгыбыз, 2 кыз оныгыбыз бар. Исемнәре нинди шәп, матур. Беренчедән әйтәс килә 4 бала әлеге заманда килендә бик каты геройларча дип әйтергә кирәк, бу яклап Афалин дияргә генә кала. Хатлар алыштык дигәне. Менә әлеге вакытта телефоннар бар, телефонда инде язышып торалар, шалтыратышып торалар, ул вакытта хатлар алышып, яшәү араларын нык җылтып торган бит инде. Кызганычка каршы безнең алдыбызда хатлары юк, мин хатларында укыткан булыр идем, алдан белешмәләр алып бик калдым. Шул хатлар вакытында 3 елны ничек түзгәнсез соң сез шу кадәр ярату барда, нишләп 3 ел буена кайсыгыз көттөреп йөрде? Әлфия ханым көттөрде микән, әллә Валиш микән? Без танышканда мин үзем дә техникумда укыдым, Нефтекама шәһәрендә. Нефтяной техникум бар. Шунда мин укып биттем. Аннан соң гына Куйбышев шәһәренә 3 елга эшкә җибәрәләр бит инде. Шул вакытны анда киттем. Анда укыганда әле мин кияүгә чыкканчы институтка кергән идем, читтән уку буенча. Шуннан соң хатлар алышып тордык. Бик матур заманалар иде. Үзем белән Тарту шәһәрендә, Эстониядә яшәдек 2 ел. Анда безнең улыбыз туды. Менә инде матурлыклар. Һәм инде бу матурлыклар белән атлый-атлый туган якларга әйләнеп кайтып, еллар, айлар кыйлып 40 ел гомер үтеп киткән. Бергә. Татулыкның нигезе нәрсәдә булган? Шундый матур итеп корылган дөньялар, ник сибелмәгән, түгелмәгән җыйнала гына барган, бөртекләп җыелган, бөртекләп коелган. Бу турыда мин уйлыймын, мин сорау бирердән дә алда
Әлфия Әлфәтовна әзерләп куйган шигъри юллар җавап бирердер. Ул яраткан шигырьләрен тамаша кылучыларыбыз өчен генә түгел, бүгенгесе көнне үзенең балаларының күңеле аша яраткан әтиләренә, тормыш иптәшенә ишеттерсен әле. Тыңлыйбыз. Яратыгыз һәм дә кадерләгез, гаиләдә туган бәхетне, бергә яккан гаилә учагы, алыштырмай алтын тәхетне. Минне читкә куеп, без дигәндә, ныклы булыр гаилә нигезе, теләкләр һәм уйлар бер булганда, юлдаш булыр бары тигезлек. Әти-әни хакын хакласалар, бәгыр җимешләре, балалар, алар өчен хәер-фатихада булыр, ныклы тирәк ата-аналар. Искитерлек, матурлык һәм инде шушындый шигырьдәге җылылыкны балалар күңеленә икәү парлап кына куйгансыз да куйгансыз. Менә бу куелган айлар белән, еллар белән билгеләнә килгән бүген нигездә кулга-кул тотынышып, бергә эшләп, тапкан малларыгызны бергә җыйнап, бергә дөньяны алып баругыз белән билгеләнеп килә. Инде минем бигрәк тә горурланып тукталасы тәңгәлем ул Нефтекама шәһәрен генә түгел, тирә район калаларыбызны, бәлки тирә өлкәләребезгә дә таныш булган эшкуарлык белән шөгыльләнү. Бу инде нигездә сез башта үзегездә сынап, көчләрегезне, үзегездә булдырып, ниндидер башлангычларын, балаларга шундый юнәлеш биреп, тәрбия биреп, югалтмыйча эшләнгән эшләрегез бүгенгесе көнне зур Нефтекамада гына билгеле булмаган империя сәүдә комплексы. Һәм инде анда инде җырлатып комплекста эшли торган улыгыз Вазил, килендегез Айгөл, хәтта кода-кодачаларыгыз да шунда дип ишетеп беләбез, Гөлназ да шулаймы, дөрес әйтәмдер. Икенчесе инде Медика Плюс клиникасы, һәр тарафта тирә-якта билгеле булып киткән клиника, дәваланучылар игътибарына дип тә әйтәсе килә. Ул инде Гүзәл белән Марат алып барган яхшы эшләрнең берсе. Аннан тышта пиццериялар, гомумән укмашып торган зур дәүләт хуҗалык булдыргансыз. Менә нигездә ничек башланды, ничек карар кылынды? Йөрәктә лирик әнигез күренеп тора. Әтигез аннан калышмый. Матур итеп шундый гына талгын гына торган җирдән монда усаллык та кирәк, булдыклылык та кирәк, чыгу да кирәк. Тотканнар да үзләренең бүтән булган акылларын эшкуарлык юлына алып киткәннәр. Башы ничек булды? Балиш. Безнең Нефтекамскида автозавод бар, мин анда 13 ел технолог булып эшләдем. Шуннан соң инде 93 елны үзегез беләсегез, тормышта аз гына үзгәрә башлады. И безнең Әлфия белән хыял бар, без үзебез хуҗалык белән яшәсәк лә башлады. Ул теге заводтагы эшләгән зарплата аз булу сәбәпле без менә Әлфия белән уйладык та инде. Мин заводтан күчеп киттем. Ул техникумда эшләгән чагыннан, техникумнан укытуыннан китте. Заманасы шулайрак бит инде. 92 елда мин эшкуар язылган идем. 123 номер. 9 сентябрь 1992 елда миңа бирделәр. Эшкуарлык кенәгәсе бирделәр. Шуннан башлап бер кабат әле минем ул ябылганы юк. Үземнең индивидуаль предпринимательның кенәгәлесе. Шуннан башлап эшләймен, 27 ел уже узып китте инде. Азлап кирип киттек, чөнки ул вакытны Төркиягә жүрү бар иде, Кытайга жүрү бар иде. Ул безнең эшкуарлыкның төп нигезенә эшләнгән беренче пай булып тора инде. Аннан соң азык-төлеккә күчелде. Аннан соң менә еллар узганнан соң күмәртәләп сату, аннан соң магазиннар, кибетләр ачылды. Менә гаилә, егетләр, кызлар дип дәшәм сезгә. Гаиләдә бәлки чактан күреп үсеп, бу кадәрлек әти-әнинең тырышлыгын, ниндидер тузы бурышы салына барган. Шулай бит? Күрә булган. Аннан бит алай гына да түгел. Янәшенә шундый гаиләдәге тагын башка гаиләдә үскән балаларның шуны киметү ягына түгел, арттыру ягына колай булып, тиң булулары ничек табыла. Аллаһ Тәгалә дә шундый ачып торган юлларны менә башлап китик әле. Сезнең белүебезчә улыгыз Гүзәл кешесе, Вазил, алрагы Вазил. Син инде үзеңчә аңлатып китәрсең, бөтенләй син икенче юнәлешне авиация институтын сайлагансың, шулай бит? Укырга керергә син эшкуарлык бизнес юлын сайламагансың. Ничек син укуды тамамладың, яхшы укыгансыңдыр дип уйлыймын мин. Һәм карар кылдың качандыр, әти-әнигә карапмы, дөньяга карапмы,
Булдырам мен аны ничек башладык, әйдәр? До университета авиационного я закончил башкирско-турецкий лицей. После башкирско-турецкого лицея в 1998 году поступил в Анкаринский университет по специальности экономика. Отучился там полгода. Через полгода оформил перевод на Уфу. И уже образование высшее получил в Уфе. Супруга Айгуль познакомились в феврале 1999 года, учились в параллельных группах на одинаковых специальностях в одном университете. По окончанию университета в 2003 году, в июле месяце, была наша свадьба. После этого приступил, наверное, к работе. Айгөл, шундай пар килгәнсез. Күз тимәсен дип әйтәсе килә, менә телевизор караучыларыбыз да сезгә карап сокланып утыра торганнардыр. Күпме дуслашып йөрдегез? Күпме бер-берегезне, менә сез параллель рәвештә укуны да бергә алып баргансыз. Мы познакомились с первого курса в феврале, Вадик сказал. 4,5 года мы общались, вместе учились, друг другу помогали. Получили диплом, Вадик сделал мне предложение. Я, естественно, его приняла сразу, с радостью, всем сердцем. И в июле сыграли свадьбу большую, пригласили всех родственников, дальних, близких. И начали свою семью. Эшкуарлык белән шөгыльләнә торып, икегез бердәй тартып дилбегәне, Айгөл, ничек бу хәл булды? Базнап итеп 4 сабыйны дөньяга китергәнсез. Шул хакта ишетәсе килә бит әле. Мы сразу изначально с Вадилем решили, что у нас будет 4 ребенка. Мы хотели 2 мальчика, 2 девочек. У нас так и получилось. Алабай нас не обделил, подарил так, как мы хотели. Дети друг другу помогают. Они у нас послушные, знают, что им делать. Бик бәхетле, матур гаиләгә, әле генә тынычланып торырга калдырабыз да, менә бу почмакка карыйк әле, шундай тагын да пар, сандугачлар кебек икәү матур итеп утыралар. Гүзәл, әлеге заманда медицина өлкәсе турында күбрәк теге яхшы якка дигәнгә караганда, начаррак якка сүзләр, борчылулар күбәйде. Дарулар хакында сөйләшкәндә дә, гел теге алдау юллары белән кайтарылган, китерелгән, кайдадыр булдырылган ниндидер өстенлек бирәләр ясалмалыкларга, шуннан соң табибларның үзләренең хезмәт хаклары әз булу сәбәпле тиешенчә игътибар бирә алмыйлар да аламышларга. Ничек сез менә шундый җөрәт иттегез? Үзегез карар кылдыгыз медицина клиникасы ачарга? Я закончила Башкирский государственный университет, связь с общественностью, затем защитила кандидатскую диссертацию по философии. У меня с детства была мечта быть очень похожей на маму, я мечтала быть преподавателем. После получения степени кандидата наук я проработала 3,5 года в филиале Башкирского государственного университета в Нефтекамске. Мечту я свою осуществила. Мне очень нравилось работать преподавателем. Но так опять получается, что раз родители были в бизнесе, все равно, наверное, это семейное, это в крови, и хотелось заниматься, мы с Маратом хотели заниматься чем-то своим, организовали магазин женской одежды, затем идея Марата была открыть пиццерию, но мне всегда хотелось сделать что-то значимое, социально значимое для жителей нашего города, чтобы это было в первую очередь полезно для жителей нашего города. Я патриот и страны, и своего города, и мне хотелось, чтобы у наших жителей была достойная, качественная, доступная медицина. Бүгенге көнне сезнең шаулап, гөрләп эшләп тора клиника. Шулай бит? Без инде якыннанрак тамаша кылучыларыбызны таныштырып та үтәбез клиника белән. Сезнең игътибарыгызга гинекология кабинеты белән танышырга тәкъдим итәбез. Бу кабинет тулысынча кирәкле аппаратлар белән җиһазландырылган, заманга яраклы гинекология креслосы, үзе җылыта, автоматлаштырылган, гистероскоп, аналык юлларын эчтән кирип карарга, бик күп чирләргә дөрес диагноз куярга ярдәм итә.
колпоскоп белән аналык муенлыгы яки микроскоп кебек зурайтып карыйбыз. Яман шиш авырларын иртәнге чорда ачыкларга омтылабыз. Заман гинекологиясын хәзер үзи аппаратыннан башка күз алдына да китереп булмый. Нәрсә эшләсәк тә үзи контроль кирәк. Диагноз куярга, балага узганлыкны, яман шиш авыруларын эзлибез. Заманча оештырылган кабинетта эшләргә дә күңеллерәк теләп эшлим. Мин Татарстанда туып, Яршалда үстем. Яршалда мәктәпне тәмамлаганнан соң Стамбул университетында халыклар арасы мөнәсәбәтләре факультетында укыдым. Менә шунда Базиль белән шунда таныштык. Базильнең сөйләп киткәнчә, ярты ел Төркиядә укыдым дигән сүзе булган иде. Мин Базильнең классташлары белән бергә укыганда, шунда Анкарага Базильнең туган көненә барганда Базиль белән таныштым. Бу гаилә белән мөнәсәбәтләр менә шулай башланып китте дип әйтергә мөмкин. Аннан соң 2002 елда чыгарылганнан соң Америкага эшләргә киттем. Америкада яшәгәндә Гүзәл белән интернетта языша башладык. 2008 елны февральдә Америкадан кайттым. Гүзәл белән ул чакта аралаша дигән, әмма күрешмәгән иде ул чакта. Май айының 9 майда мин Уфага килеп Гүзәл белән таныштым, бер-беребезне күрдек. Әби белән бабай 3 ел бер-берләрен көткәннәр, өйләнгәнче, без 3 айдан соң августта өйләнештек. Бүгенге көндә язмыш шулай булды. Мин Нефтекамскига килеп, башта әби бабай белән Вазих Валеевич Альфия Альфатовна дип эштә бергә эшләдек. Ул яклашып 8 елга якын бергә эшләдек. Альфия Альфатовна менә лирик дип әйтәс, эштә бик каты кеше. 300-дән артык кешене эшләтергә минемчә катылык кирәк дип тору. Оештыру сәләте бик көчледер икәне күреп тора. Вазих Валеевич исә эштә әзрәк йомшаграк булса, гаилә мөнәсәбәтләрендә катырак дип уйлыйм. Марат, миңа алданып кирәкле сорауларга шундый җентекле, матур җаваплар биреп торасың. Сокланыш фикерләр яңгырап тора. Гүзәлгә карата мәхәббәткә тукталасы килә бит инде. Менә мин уйлыймын, акыллы балалар ике яклы да уйлый торгандыр шук кына. Бәлки монысын кычкырып әйтергә дә ярамый торгандыр телевизор караучыларыбыз алдында. Ләкин акыллы балалар белән бер әйләнештә булганда күрә. Моның нәселе дә начар түгелдер. Буларны карарга кирәк, нигездә әйбәт кешеләрдер. Алар үстергән бала да тәрбиясе әйбәттер. Бит элегелектән Марат колакта тешләтеп куйганнар. Әйбәт кешеләр бер-берсенә башкалага барып, балалар бишектә чакта ук улым минем кызымны алыр, кызым яки синең улыңа барыр. 7 буынга кадәрлек бер-берсен белә-белә кодагыйлар, яхшы булыр, начар булмас дип килештереп гаилә корганнар һәм ул гаиләләр әлеге заманга караганда күпкә ныклырак булган. Шуңа күрә син Яршаллылардан алып Америкалар буйлап йөргән арадагы иң зур матурлык утравы ул бу гаилә белән танышкан көннәр булгандыр. Ул Вазил достыга якынайган вакытта син күргәнсеңдер. Бу гаилә нинди тырыш, булдыклы матур гаилә ахырда бергә эшләп китеп. Инде дә ничегрәк булды 3 айдан соң син Гүзәл башка тормый инде бик озак әйләнешәбез генә дидеңме? Ниндидер бер матур очрак белән бәйле булдымы? Ничек кулын сырадың бар? Гүзәл башка тормый диде. Менә Гүзәл шул башка тормыйк дию белән кемгә халкы фигыле белән ныграк ошаган? Валишка ныгракмы, Альфатовнагамы? Икесенә дә ошагандыр. Булай аерып әйтерлек түгел. Әтиянең эшкуарлык буенча киткән бу гаилә, ул яктан инде һөнәрияләре. Әтием Казанда яшиләр, хәзер бүгенге көндә пенсиядә, әнием укытучы. Ничә бала үстегез? 3 бала, минем апаем белән сеңлем бар. Әнием гомер буе укытучы булды. Татар теле һәм фән әдәбияты укытучысы булып эшләде. Әти заводта эшләде, Яршалда КАМАЗ заводында эшләде. Аннан соң без университетларга таралгач,
әни белән әтием, апай белән сеңлем янына якынрак булып Казанга күчтеләр. Бүгенге көнне шунда дәвам итеп Казанда яшиләр. Күреп тора инде, Америкаларга китеп эшләп кайткан бала, укып кайткан бала татар телен булай белми. Ул онтып кайта анда баргач. Татар теле әдәбияты булган укытучы, әнисе Татарстаннар безне карыйлар. Афарин дип әйтәсе килә Марат өчен. Шундый Айгөл өчен дә кода-кодагыйларга афарин дип әйтәсе килә. Шәп җигит кызлар үстергән матур гаиләләрдә кода-кодагыйлар гүзәлне якын иттеләрме, килен буларак, кабул иттеләрме үз кызлары кебек итеп? Беренче күрүдән якын иттеләр. Бүгенге көнгә менә әби белән бабайның миңа ничек давранышларымы дип әйтер. Әйе. Гүзәлгә дә нәкъ шундый кызым дип әйтәләр. Инде тагын бер кызыклы соравын Гүзәлгә дә әйтик әле, Марат назарак ял иттереп. Тегендә дүртәү бит, куып тотарга исәп юкмы? Алай булса. Бармы планда? Уйда, әзрәк бармы? Уйда бар. Бәбиләр, малай кыз. Безнең ике малайыбыз бар. Ике малай. Улыбыз Сөлейман, бәләкәй малайыбыз Галиәскәр. Кода-кодагыйбыз Казанда яшәгәннәр. Раиф кода белән Гөлниса кодагыбыз. Бик төпле кешеләр шулай ук. Гел аралашып торабыз. Кода белән кодагыйымның әйтеп үтәсем килә, алар ике кабат хаҗга бардылар. Укымышлылар алар, динлеләр. Шулай булгач, бу дөньяда үзләренең улларына, кызларына төпле тәрбияне гаиләләрендә биргәннәр. Мин һәр вакыт әйтәм, bütün тәрбиядә, bütün баланың да тәрбиясе гаиләдән килә. Минем Вазихның әнисен мин һәр вакыт инәкәй тидерим. Менә Заһидә инәкәй әйтә торганы, оясында ни күрсә, бала ышканда шуны кыйланыр. Һәм шушы сүзләргә мин дөрес димен, дөрес дигән тамга куямын. Һәм шушыны Алла бирсә, оныкларыбыз да әтәйнәсенә карап эшчән булырлар дип уйлаймын. Кызым университетта укыткан чагында 9-дан 3-кә хәтле университетта укытса, 3-тән 8-гә тиклем кибетендә эшләй торган иде. Кайткач Сөлейман абыз ул вакытта кечкенә иде. Аның да әтисе кулында әнисен каршы алганнары бүген көндә дә хәтеремдә. Ике гаиләдә безнең белән 4 ел бергә яшәделәр. Улым өйләнгәч Айгөл киленем белән 4 ел бергә яшәделәр. Киявем белән Гүзәлем бер тавыштанга килмәдек. Аллага шөкер, бүгенге көндә дә шулай эшләйбез, яшәйбез Алла бирсә. Искәндәребез бәлки эшкуар булыр. Менә аңарда бар. Аңарда бар. Азалия белән Галиәскәребезнең врач булганын, доктор булганын көтәбез. Сөлейманыбыз безнең Әминә анагыбыз белән бик активлар, бик артистларча, шундый һәрбер сүзгә җавап табып, һәрбер җиргә матур гына әйтеп сөйләшеп китә алалар. Кәрим без бәләкәй әле, аңа 2 генә яшь, 2 яшь ярым гына әле. Ансы бик мөлаем, бик теремек бала булып үсә. Ходай Тәгалә һәрберсенә балаларыбызның үзләренә атап бәхет бирсен, тәүфыйк бирсен. Үзебезнең балаларыбызга да, аларның балаларына да. Минем иптәшем белән әйтәм инде, оныкларыбызның туенда да бергә ясын тимен Алла бирсә. Алла бирсә. Эшкуарлык турында сөйләгәндә дә, җылы итеп гаилә турында сөйләгәндә, әнкәй йөрәге берне тели. Бәхетле булсыннар, тагын да бер тапкыр кабатлап бәхетле булсыннар ди. Әмма күңелендә һаман да шул җаваплы вазифаларындагы кеше булып кала. Марат әйтүче таләпчән, эштәге кайбер вакыт кирәк чакта кырыста булып китә торган Әлфия ханым булып, Искәндәрне фәләндә продолжатель дибез дәвам иттерүче, теге җирдә баш табиб әзер, баш табибны медика плюска әнисе хаклы ялга киткәндә баш табиб әлүк әзер күңелендә ул инде киләчәк эшкуарларны әзерли торган нәй булып яшисе килә. Һәм шулай яшәп тора да матур сыйфатлар кешеләр белән эшләргә кирәк. Түземлек кирәк, сабырлык кирәк диләр. Иң мөһиме әле бүген генә башлап торган менә Живашкадан башламаса да әлеге заманда бик күп юнәлешләре башлап торган яшь, сезнең балалар кебек яшь эшкуарлар, бәлки кызыксынып торганнар, нинди булырга кирәк сыйфатларын, гадәтләрен кеше белән эшләү өчен. Бигрәк тә аннары Валиштан да бу сорауга җавап көтәчәкбез. Мин әйтәсем килә. Кеше белән мин улыбыз безгә эшкә килгәннән соң иң беренче сүзем шул булды. Улым бер кашан да бер кемне дә алдама. Сату алу вакытында ул була торган хәлләр кешене бер кабат алдарга мөмкин.
Икенче кабат ул алдарга эмес. Үзе минем әйткәнем бар, улым дидем, безнең гаиләбез бер кашанда бер кемне дә алдамады. Һәм улымны җөрәгемә куеп әйтәм, чөнки син дә шушы безнең девизны югалтма. Кояш астында бүтән кешегә дә җир җитә. Һәр кем үзенең юлын табала. Бүгенге көндә эшкә арлыкка килгән кешеләргә дә һәр кемнең үзенең ризыгы була, үзенең өлеше була бу дөньяда. Ходай Тәгалә һәр кемгә үзенә өлешне бирә. Шул өлешне дөрес итеп ала белеп, дөрес итеп кулланып, кешеләр белән бүлешеп яшәй белергә кирәк. Мин шуны әйтәсем килә. Балаларымның шушы тәрбиясендә, эшебездә безнең иң нык терәк, ул иң алда бармаса да иптәшем, Вазих иптәшемнең өлеше нык күп. Ул минем алтын баганам димем мин аны, алтын терәгем. Чөнки бизнеста булган хатын-кызлар бик күпләр, гаиләләре белән дә бик күпләр. Әмма гаиләнең төп нигезе булган атасы ныклы булмаса, атасына булган балаларның мөнәсәбәте көчле, ныклы, ышанычлы булмаса, гаиләләр таркала, эшләр барып чыкмай. Өйнең нигезе булган кебек, дөньяның һәр вакыт нигезе була. Мин һәр вакыт әйтәм, хатын-кызның балаларының тәрбиясенә бирелгән иң зур кереме аларга дөрес итеп сайланган ата. Хәзер менә шул җирдә генә шул дөрес итеп сайланган әтигә мөрәҗәгать итәбез. Гел шулай дөресме? Гел шулай гына торамы? Гел яхшы сыйфатлы гынамы? Эштән алып кайтканы булдымы менә нашар кәефен? Эштән нидер килеп чыкмаган чаклар була, өйгә кайтып кереп кояш булып балкып китеп булмый бит әле, эштән теге киеп торасың, авыр вакытлар була. Шул вакытларын күрсәтә идеме, күрми дә кала идеме Валиш? Менә ул яклап ничек кирәк? Без инде күптән яшебез битендә, но аз гына үзгәрешләр тормышта була инде ул эштән менә кайчагында авызап кайта. Но мин аның ул кәефләрен сизмәскә тырышам. Аз гына икенче сүз барып китәм. Хәзер менә хуҗалык белән яшәбез бит. Мен әйтәм, Әлфә, бакчага чыгайык. Менә мен әйтәм, нинди чәчкәләр мин синең өчен үстә. Мин ул чәчкәләрне күбесе менә Әлфә, тормыш иптәшем өчен үстә. Шуннан соң сукланып карабыз да инде. Әз генә булган авырлыклар unuta. Anlarsan ikinci sözge uçarız. Ну biz bulak ulitip yaşadık aldağa günler biz de şulay ustandı meninde. Şunday matur күренешләр. Әти әнидән нинди сыйфатлар үзегезгә алып яшисез? Güzel. Марат, менә бүгенге көнне үрнәк ике яктан да, Айгөлнең дә Маратның әтисе, бу яктан да, бигрәк тә кайсы сыйфатлар эшегездә дә, тормышыгызда да кайсы көчле сыйфатлары сезгә ярдәм итә, үзегезгә үрнәк итеп аласыз? Güzel. Я считаю, что нам с Вазилем повезло, что мы родились в такой семье. Я очень благодарна своим родителям, папе, маме за то, что воспитали нас такими. Я считаю, что детей бесполезно воспитывать словами. Надо воспитывать их своим примером, своими поступками. Родители всю жизнь трудились. И, наверное, наше трудолюбие – это от них, в свою очередь, их трудолюбие – это от наших бабушек, дедушек, портетайдан, нанайдан, даланийдан. Родители всегда нас учили быть честными, справедливыми с людьми, уважать чужой труд, быть порядочными, беречь друг друга. Миңа калса бу өчесе исеменнән дә гүзәл, кабатлап әйтте. Алар да шулай дип әйтерләр дип уйлыймын. Марат та, Вазил да, Айгөл дә. Минем икенче әйберне хәтергә төшерәс килә. Вазил, гүзәл, кичкенә чагыз булган. Хәтерлисезме берәр тапкыр әтиянең тиргәшкәнен? Нинди сәбәп буенча тиргәшкән чакларны, бәлки чактан берәр хәтердә кала башлаганы була башлый бит? В жизни же не бывает, чтобы все всегда было ровно. Всякие ситуации бывают. Менә мәсәлән, син карап торасың шып кына, әни әтигә берәр әйбергә үпкәләде. Озак шулай йөриләрме үпкәләшеп? Кайсы беренче килә?
В нашей семье не принято обижаться, не принято молчать, ходить молча. Любая ситуация, она должна сглаживаться вовремя. 5 минуттан узып китә. В течение 5 минут она будет Сездә дә она шулаймы? будет обслужена. Сездә дә шулай. Марат ничек уйлый? Ничә минут үпкәләшеп тора аласыз Гүзәл белән? Беренче елларда яшәгәндә бәлки үпкәләшүләр булгандыр бер-беребезгә ияләнгән Холыклар ияләшкәнче. ияләнгән чагында, әмма бүгенге көндә менә хәзер хәтергә алырлык андый вакытны әйтә алмыйм. Бер-беребезгә үпкәләшеп йөрүләр, балалар арасында шулай бер-беребезгә үпкәләшеп йөрүләрне әйтерлек ни юк менә. Кычкырып дәшү дигән турында сүздә булырга мөмкин түгел. Шулаймы? Кычкыру юк. Менә бит. Беренче этаждан Парны кайда чыгарасыз? Парны. Ул бит сезнең кебек тыныч шундый эшкуарлар арасында йөргәндә бит инде теге әйтәс кайда утырган парлар бар бит ул иштә. Азсыз гына парны бит каядыр чыгарга. Кемдер футбол тибә, кемдер хоккей уйный, кемдер кайда пар чыгарасыз. Сәяхәткә китәбез. Аха. Чынлап әйтәм, чынлап. Пар чыккан сайын сәяхәттәйбез, эшлек. Ну, ул тикле пар чыкмайдыр инде, гел пар чыкмый. Шунда җыел салама була бит ул. Әйе. Айгөл, как ты думаешь? Айгөл, Әйдәле, син әйтәле, Айгөл. әйтсен. Әйдәле. Это мы люди огонь. У нас бывают Ага. громкие звуки, но это нормально. Это не должно быть всегда тихо. Мгм. Обид у нас нет. Как я говорю, обида обидой, а дела делать надо. Мгм. Күпме вакытка сузыла? У нас нет, мы... Вакытын исәпләгән юк. У нас нет. Озакка бармы? Без сузмек. Сузмыйсыз. Yok sузмек. Вәзил ири шыкка берәр үпкәләшкән вакытны исенә төшерәләр. Тәк, Айгөл, исенә төшермәләр, теге вакытта заварак йөргән иде. Шундый матур күренешләргә тукталып, сезнең белән менә сәяхәт дидек. Бу гаиләләр кайда ял итәргә ярата? Эшлисез, көн-төн эшлисез. Күренеп тора, эшләмәгәнгә генә мондый эшләрне алып барып булмый. 24 сәгать диләр, эшкуар, яхшы эшкуарлар 24 сәгать буена безнең уй эш белән бергә диләр. Сәяхәт итәргә яратасыз димәк. Шулай бит. Бергәләп китәсезме? Кем кайда сәяхәт итәргә ярата? Кем спортның төрен ярата? Кем нишли бу гаиләдә? Ил гизәргә дигән сүз бар бит инде. Әйе, сәфәр. Сәфәрләргә чыгу бар. Без иптәш белән бергә эшкә барабыз. Бергә эштән кайтабыз. Җал итәргә я булмаса санаториягә шулай ук бергә барабыз. Сәяхәткә. Сәяхәткә дә, санаториягә дә, дәваланырга да таныш кешеләр сорайлар. Сез берегездән берегез җиләмәйсез беләсең ул. Нишләп сез гел бергә җөрисең? Соң аерым алган шатлык һәркемнең аерым барып. Ул уртак булмай. Чөнки бергә искә төшергән вакытта син сәяхәттә алган куанышларың, уйлануларың, шатлануларың да уртак булырга кирәк. Ул вакытны менә күңелле. Аның иң кызыгы шунда, безнең белән сәяхәткә безнең балалар да барырга яраталар. Кайчакта без 3 гаилә бергә барабыз, кайчакта 2 гаилә бергә барабыз, менә шулай җырып кайтабыз. Җәй көне җылы якларга. Үзебезнең оныкларыбыз белән барабыз. Чөнки алар белән эш вакытында бик аралашып булмай. Шул сәбәпле оныкларның олоракларын алып китәбез үзебез белән. Бик матур. Чәчәкләргә кем су сибәсең? Маришин чәчәкләр китмиме? Бүтән йөрисез дә йөрисез булып чыкса. Юк, гел Гел юк. Машатанда бик матур пси бар, менә монда сездә дә бардыр ул. Юк, бездә пси юк. Аллага шөкер юк. Гүзәл белән Маратның пси. Аларга кирәк 2 гаиләдә, чөнки балалар үскән чагында алар псине дә сипарга тиешләр. Йорт хайваннары белән. Йорт хайваннары белән кошчыклар да булырга тиеш, чәчәкләр дә булырга тиеш. Әмма чәчәк буенча безнең инде иң лидер Вазиф Алиевич, дөрес әйтә ул. Син бер кабат бакчага чыктым да миннән сорай. Әлфия, менә монда ширем чәчәем әле ди. Соң чәч бәймәтәм ни булган? Синең өчен чәчәк үстерәм бит инде шушында. Быел утыртмайма бигрәк алҗый башладым ди. Яшем бара бит инде. Һәм инде сәламәт яшәү рәвеше диләр. Сәламәт яшәү рәвешенә ризык кабу да керә, һәм спорт та, күнегүләр дә керә. Алар турында сүз дә юк инде, гөл кебек гәүдәләре, фигуралары сезгә дә тотарга тырышырга кирәк бит инде. Кайсына өстенлек бирәсез? Спорт юлында кемдер, мин оныкларны әйтмим, алар инде бөтен түгәрәкләрдә дә йөридер, йөзүен дә йөзә, сикерүен дә сикерәдер. Бу гаиләдә сәламәт яшәү рәвеше димәк ул нәрсә? Я хожу на тренировки стабильно, 3 раза в неделю.
фитнес-клубларга? Тренажерный зал, питание, соответственно. Я себя держу жестко. Как надо, как мне нужно получить результат, я это делаю. Яшьрәкләр менә как надо Айгөл кырда утыра, күрдек, фигура матур, как надо нинди меню керә дип сорыйлар. Әйдән. Ничего жареного, мучного, сладкого, соленого. Все исключается. В моем понятии здоровый образ жизни – это правильное мышление, быть позитивным, во всем видеть только хорошее. Наши мысли материальны, все, что мы думаем, имеет свойство сбываться. Где мы себя не ограничиваем. У нас Марат очень вкусно готовит. Я люблю сервировать стол красиво. Марат пешергән нинди тәмле ризык. Ишетсеннәр әле кеше кияүләре нәрсә пешерә. Иң тәмле дип ашаганы менә Әлфатовна да әйтер. Кайсы ризыкны тәмле пешерә кияү? Безнең ял көне килә башласа, балалар килгән чагында Марат шалтырата, без Вазил белән шушы ризыкны бүген әзерләйбез. Ул шашлыкмы, пылаумы, балык кыздыралармы, тышта бик тәмле итеп әзерләйләр. Кызлар жүгереп өстәленә әзерләйләр, салат кисәләр. Без әтисе белән күпчелеге кунак булабыз. Әле безнең алар килгәннән соң оныклар безгә концерт куялар, сценкалар әзерләйләр. Без көлә-көлә карайбыз аны, сөйлә-сөйлә. Безне чакырып, Гаилә традицияләре нинди? Вазил, сездә менә гаиләләрнең мондый гаиләнең үзенең генә гореф-гадәтләре барлыкка килә башлый, алар бер-берегезгә күчә килергә тиеш булып чыгалар менә шундый матур нигезле гаиләдә. Нинди традицияләр бәләкәй чактан Кыш бабай син бәләкәйдән кем булды? Әти булдымы, берәрсе килдеме гел? Әти булды. Булды. Таныйдыңмы әтине? Глаза-то папин. Таныйдыңмы әти булып кергәндә, беренче кат кергәннәрендә? Соңыннан белгәнсеңдер инде. Я сейчас уже не помню, но вот родители говорят, что очень-очень внимательно я смотрел на папины глаза, когда папа был Дед Морозом. Ничә ел рәттән балаларга Кыш бабай булырга туры килде Валиев? Ну, былай әйткәндә 5-6 ел. Кыш бабай. Кыш бабай менән Вазилгә 2 яшь булганда башлаган иде. Менә Гүзәлебез тугастан аңа да 2 ел беты. Әле бит менә бу образда бигрәк Кыш бабайга ошап торасыз. Оныкларга. костюмы Кыш бабай белән кар салона. Алып кайтты. Бүгенге көндә дә ул бар. Әмма безне инде оныклар тану сәбәпле Искәндәргә килгәч әйткән, Кыш бабайны танымадым, кар салуы булып нәнә килгәне. Таныды. Иң кызык вакыйгалар менә гаиләдә шушы традициялар белән бәйле. Ниндидер яңа елларда бәлки, әле яшәп торганда да Айгөл Марат берәр кызыклы вакыйгалар, менә нәрсәләр ял иткән вакытларда үзара булган тату гаиләдә кызыклы, мәзәкле хәлләр истә кала торганнары. Бер вакыт шулай дип башласак, нинди кызык хәлләр? Искәндәребез бер төрле булып үсте. 10 айдан тәпи китте. 1 яшы тулган чагында безгә килделәр кунаклар. Алар Вазиф ягыннан гаиләдә ул елны 6 онук тудылар. Бала туган иде. 6 бала. Иң кичкеләсе шулар арасында Искәндәрия, 2 августта туды безнең. Искәндәргә 10 айда тәпи киткәннән соң ул безнең чәчәкләр күп инде килгәндә кана чәчәгенең үсеп ташлаган. Әтисе килде дә әйтә: "Улым, чәчәккә тияргә ярамый. Аны булай итеп иснәргә генә кирәк" ди. Шуны бала хәтерендә калдырган. 1 яшенә кунаклар килгәч, кичкенә алсуыбыз чәчәкләрне үзгәләгән. Искәндәр жүгереп кенә минем килде дә итәктән тартып алып бара. Бер генә яшь балага: "Ах" ди, тел юк бит әле. "Ах" ди менә. Үзгән бит ди күрсәтәйин дәйме. Аны ди итәргә кирәк, иснәргә кирәк ди. Улым ди, мен шуны быел җәй көне сөйләйм. Улым, хәтерләйсеңме син 1 яшында шулай дип сөйләгән идем. Нәнә әйтә, менә тегендә шишкә тора ди, мен шуны хәтерләйм. Менә 1 яшьлек баланың шул хәтерендә. Хәзер инде тагын да бер тапкыр җиттиләнеп баласы килә. Көнчелек заманы, Вазил, конкурентлар күп заман. Кайсы авыррак? Урыс телендә әйтәләр, зависть, конкуренция, шкуарлар 2 юлны менә шул алар сүреп бара торган, күренеп килә, ул күзгә кирип килгән. На самом деле конкуренция и зависть, они не мешают, потому что мы работаем своим путем. Для того, чтобы работать, надо быть в чем-то лучше, чем другие.
Демәк, сиңа мин хәзер артаган партнерлар белән дип тә хезмәттәшлекне сөйләп тормыйм. Чөнки партнер сине таба, син партнерны табасың. Бер-берегезгә кирәксез икән, кешелеккә кирәкле хезмәтне алып барасыз. Шулай бит. Кирәк түгел икән, юлдан тайпыласың, икенче партнерга киләсең. Шулай. Мин үземә көч зур әллә нинди алмый мәсьәләләр яктыртырга, чөнки бу эшкуарлыкта мин иҗаттагы кебек йөзә алмыйм. Ләкин дә мин халык арасында йөрүче буларак, эшкуарларның әйтүе буенча белән шушы ике әйбер бик борчый эшкуарларны. Гүзәл, синең максатың киләчәктә Медика Плюс, менә без әле видео язмаларını карадык. Һәм шунда әле тагын нәрсәләр өстендә эшләп бетәсең бар. Халыкка тагын нинди яңалыклар кертәсең бар, нинди җиһазлар, нинди белгечләр кайтарасың бар, ничек киңәйтәсең килә Медика Плюсны һәм хыялларыңда син аның киләчәген, клиникаңны ничек күрәсең? Марат, икегезгә дә бу сорау. Скоро, Алла берса, у нас будет открытие операционного блока. Будут делаться операции по гинекологии, хирургии, травматологии. Я считаю, что это очень будет это нужно для жителей нашего города, чтобы им не нужно было уезжать в Уфу, в Ижевск. Это будет доступно, близко, комфортно, без отрыва от семьи, от работы. Это планы на ближайшую перспективу. А дальше планы на более дальние планы расти, развиваться. Вот Владимир задали вопрос, как мешает зависть, конкуренция. Я считаю, что когда работаешь, не нужно осматриваться на других, думать, как сделать лучше, чем твой конкурент. Надо просто работать хорошо. Нас родители всегда этому учили. Что бы ты ни делал, нужно делать это хорошо. Тогда будет получаться. Надо каждый день стремиться быть лучше самих себя вчерашних. Менә кызыксынучылар булуы мөмкин. Безнең тапшырылган соң Медика Плюска мөрәҗәгать итәргә, тешләшәме хакларыгыз? Халык канәгатьме килгәннәр сезнең белән? Даваланучыларның фикерләре нинди? Бара башласак бит куркалар, кыйбатсыналар. Барыр идек. Шунда, мин шәхсән үземдә шундый уйда. Барыр идек тә бит, яхшы белгечләр эшли дип әйтәләр анда. Күренер идек тә бит, хаклар бик тешләшә диләр. Шуның айдан халык белән ничек, халык күңеленә килешле, бик очсызландырып җибәрсәң, үзегезнең эш бара алмый, аның шул яклары аксаклый башлый. Бу яклап ничек ышандыра алабызмы? Нефтекама тирәсендәге район, калаларыбыздагы, авыллардагы халыкларны Медика Плюска кинәнеп, даваланып, хушланып кайта алуларына. Я горжусь своими врачами. В нашей клинике работают только те врачи, кому мы можем доверить свое здоровье, здоровье своих родителей, своих детей, то есть здоровье своих близких. Это все профессионалы. И я считаю, что вообще профессия врача – это очень сложная профессия. Эти люди каждый день совершают большие и маленькие подвиги на работе, спасают жизни в операционных, лечат нас, помогают нам быть здоровыми. Что касается цены, то недавно мы цены мониторили. На сегодняшний день у нас самая привлекательная цена в городе. При этом клиника оснащена самым современным оборудованием. Тапшыру кызганычка каршы җил тизлегендә үтеп бара, шундый матур гаилә, тормыш девизы дигән бер яхшы фикерләү бар, сүз бар. Сезнең үзегезнең тормыш девизыдыр, сезнең үзегезнеңдер, Марат. Әйтим әле, аннары инде без нидән башлаганбыз, бу почмакта шул матур нигезгә укталырбыз. Много раз я слышал от родителей такие слова, которые, в свою очередь, если я правильно помню, слышали от бабушки. Как бы ты ни прожил эту жизнь, она все равно проходит. То есть надо жить ее и проживать ее так, чтобы было хорошо тебе, чтобы было хорошо твоим близким, чтобы получать от нее удовольствие. Будешь ее жить с какими-то тяжелыми мыслями в голове, ну, она так она и пройдет. Поэтому, наверное, вот такой на сегодняшний день девиз. Жить так, жить счастливо. Min baqitli bu dunyoda atiyaniyim bo'lganda zo'r shodlik, zo'r baxt bitu siz esen sava turganida min baqitli bu dunyoda atiyaniyim bo'lganda
шатлык, зур бәхет бит ул, сез исән сау торганына. Соклангыч әйтем, ниндидер югарылыктан кычкырып әйтелгән девиз да түгел. Яшәп торырга кирәк, сине нинди тәрбия белән затканнар тормышка, матур итеп алып бара, белеп, әти-әнигә кайтарып бирү. Девиз дип әйтерлек сүз юк та инде ул. Андый уйлар юк инде безнең тормышта. Уйландырыйк әле бүген вакытыгыз юк, туктатып торып Девиз вакытны. бар микән дип менә хәзер уйлана башладым. Сез сорау биргәч. Гомумән балаларга дөрес тәрбия бирү девизы булырга тиештер. Менә безнең әти-әниләребез, әби бабай ларны үрнәккә алып, аларның безгә ничек итеп безнең белән ничек мөнәсәбәт итүләренә карап, безнең дә үзебез үз балаларыбызга шундый тәрбия бирергә тырышырга кирәк дип уйлыйм. Шундый максат белән яшәргә кирәк. Тормыш юлыбызны димәк дөрес үткәргәнбез. Әйе. Шын девиз шул димәкче булам ара. Мин дә шулай иттереп, ризалыгымны белдереп, синең сүзләргә нокта куймакта утырам. Гүзәл, син килешәсеңме? Әйе. Бигрәкләр дә матур. Башладык сездән бу матур гаиләнең сулышын аңладык, сиздек, бәхетегезне тойдык, бергә сөйләшеп утырганда. Сезнең йортларда сез күтәргән нигезләрдә тын калып, җанланып, сезнең күңелне җиһазларыгыз да таный кебек. Кырган пәрдәләрегез дә, менә мин шуны тоеп тордым, аңлый кебек, тоя кебек, сезгә балалар гына түгел, шушы куйган бәхетле тормыш нигезләрегездә рәхмәт әйтә кебек, Әлфәтымна. Киләчәккә хыялларыгыз, киләчәккә максатларыгыз һәм бер-берегезгә 40 ел торган гомергә әйтеп калдырыр сүзләрегез. Һәр икегездән дә ишетеп каласы килә. Моңа тиклем шуны әйтәсем килә. Улыбызга менә 40 булачак. Аңа да 40 яшь тулачак. Кызыбызга менә 36 ел. Мин шушы улым белән кызымнан бер кайчан да бүгенгә тиклем әтисе белән әнисе без һәр вакыт күп кешеләр әйтә, ата-аналар белән балалар арасында төрле мөнәсәбәт бар дип. Безнең белән телгә тел кайтарып, сүз кайтарып дәшкәннәрен ишеткән булмады. Моннан соң да үзләре безгә нәрсә күрсәтсәләр, аларга балалары шуны күрсәтсеннәр. Минем инәкәй шулай торган. Безгә миңа нәрсә күрсәтәс килинкәем, шуны сезгә балаларыгыз күрсәтсен. Бүгенге көндә балалар безгә нинди мөнәсәбәттә, аларга балалары шундый калсын. Кызымның еш кына әйткән сүзе бар. Кешене бер көнлек туйдырам дисәң, син аңа балык бир. Гомергә туйдырасың килсә, ул кешене син аңа кармак бир. Без балаларыбызга кармакны бирдек дип шутлаймын. Чөнки алар үзләре һәм балаларын туйдырырлык, бүгенге көндә эшләрен алып баралар. Шушы бер сүзем бар. Һәр вакыт әйтә торган сүзем минем әнкәй үземнең һәр вакыт әйтә торган Зәки әнкәй. Кызым, туганнар белән аралашып яшәгез. Җир астыннан юллар юк. Биекләр югарыга карап фикер ит, түбәннәргә карап шөкер ит. Шундый кояш астында бар кешегә дә җир җитә, урын җитә. Менә шундый сүзләр белән әнкәйләрнең, әткәйләрнең сүзләрен искә төшереп, тормыш дәвам итә. Алга планнар. Өмерләр озынрак булсын иде. Балаларыбызга куанып яшәргә язсын иде. Оныкларыбызның туйларын күрергә язсын иде. Тормыш иптәшем белән шушы юлдан озак-озакрак кулга-кул җитәкләшеп, күбрәк, озаграк барырга язсын иде. Шул теләгем. Вазиф Галиевичның фикерләре белән матур тапшыруга нокта куеп торабыз. Мин менә гаиләдә 8нче баламын. Безнең 8-бездә Нефтекама шәһәрендә яшәде бүгенге көндә. Олы абыйыбызны авылда калды. Менә безнең бүгенге көндә 6 туганыбыз минем белән исән. Без ага белән күңелле итеп яшәбез бүгенге көндә. Алла менә минем әтәсе килә менә шушы балаларыбыз белән, оныкларыбыз белән күңелле итеп, бәхетле итеп, шатлыклы итеп, таза булып
яшәүемне телим. Искитәрлек, матур, гүзәл гаилә. Сөйләшергә дә, сайрашырга да таңнар атканча сайрашырга иде сезнең белән әллә күпме ачылмаган серләрегез калды сыман, ләкин кызганычка каршы вакыт шикле. Минем иң мөһимен әйтеп үтәсем килә. Бу тапшыру әзер булган вакытта, әзерләгән вакытта, бу гаилә белән якыннан танышканда, алар хакында миңа җылы сүзләр ишеттергәннәр, аларның кадерле кешеләре белән аралашкан вакытта мондый фикерне аңладым. Безгә эшкуарлык буенча түгел, безгә үзебез эшләгән көндә эшләп торган хезмәт буенча тапшыру кирәкми. Безгә әниебез белән әтиебезнең күңелен ял иттерер өчен, аларга бәйрәм минутлары бүләк итер өчен бу тапшыруны эшләргә була, диделәр. Дөрес әйттеләр. Мин шуны дәлилләп кенә торамын бүген. Дуслар, туганнар да алыштырмый. Алыштырмый миңа бер кем гаиләмне, шушы матурлыкны озак елларгача саклыйк әле, җаным бергә саклыйк, әйдәле. Шушы фикерләр белән күзгә күз карашып тапшыруын Нефтекама каласында туктатып торабыз. Әйе, арабызда мондый матур гаиләләр, республикабызда данлап яшәүчеләр күп санлы. Тагын да бер тапкыр тукталышта гына булдык. Сез дә, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, матур итеп балалар үстерәсез. Сезнең дә, безнең дә үстергән балалар да үзебез койган матур эзләребезгә чәчәк булып, орлык булып, шытып гөлләр үреп балкысыннар киләсе алдагы гомерләребездә. Күрешкәннәргә кадәр әлегә сау булыгыз.